Мен Яхья Набиуллович Гибадуллин. Туда мен сентябрьда 1929 елны. Мен хәзер 90 ел. 91 белән барам. Тордым, мен без бала чакта туган минем теге узган вакытлар Кострома. Костромага безнең гаилә төште 31 елларны, 32 елларны төште. Авылдан. Ул вакытта бик теге авыр вакытлар иде Татарстанда. Колхозлар оештыру, в общем, анда репрессиялар күп иде анда ул вакытта. Безнекеләр, безнең әти белән әни безне булды ул вакытта 3 бала гаиләдә. Авырзбага авылы. Казанның анда Иделгә җиткәнче анда язган анда Урызбага авылы. Шунда безнең тип авыл иде. Татар авылы. Якын гына Чуваш авыллары иде анда. Ну, аннан безнекеләр качтылар. Колхоздан колхозга килмичә, туганнарны ул вакытта анда алдан бөтенесен әтинең теге туганнарын бөтенесен тармар итеп, кая кемне җибәрделәр, ә ул яшь иде ул вакытта. Ну, 32ләр булды ул вакытта. Шуннан без качтык Костромага. Костромада ул вакытта безнең авылдан киткән булган туганнар. Шунда без 3 бала белән, менә әти белән әни күчтек. Костроманың анда Рахима апа бар иде, әтинең туганы. Аның да 2 бала булды. Без шунда 5 бала подвалда Костроманың бер йортында тордык. Бик авыр вакытлар булды. Әти бик теге эшлеклек шейде. Ул бригада йоштырды ул вакытта, хәтерлим. Ну, хәтерлим анда әти үзе сөйләгән иде. Бөтен Костроманың теге тип йортлар төзгән вакытта алар фундаментны татар бригадалары төзде. Әти аның бригадир иде. Бик кызык эш. Татарлар күп иде. Әти аның менә алар эшчән кешеләр, ну, кулда кирәк булса, алар инде бөтенесен эшлиләр. Шул вакытта менә эшләделәр. Шуннан тарап тора бара, шунда менә безнең анда татарлар анда күптән күчкән булганнар. Әле теге Екатерина заманында. Шунда Костроманың бер кырыенда татар авылы бар иде. Татарская Слобода аталды. Шунда аны без күчтек. Теге подвалдан анда әти белән әни әвәл арендага булганнар, анда йорт төзделәр. Шунда без менә тордык Идел буенда. Шул Костроманың анда Нариманова урамы ишде, андың мәчете дә бар иде ул вакытта. Борынгы вакыттан калган мәчет. Теге Екатерина заманынан төзгән булган. Шунда бер мәчет бар иде. Шундан мен 10 классны бетергәч киттем Казанга. Казанга кердем авиацион институтка укырга. Ну, ул вакытта әле мин теге башлар бик яхшы милли ягынан уйланмаганда. Минем иптәшләр бөтенесе рус иде укыган вакытта. Алар мине хатында таттылар. Эй, син нәрсә анда укыйсың? Кил Мәскәүгә укырга, безнең белән бергә укырсың дип. Иптәшләрем анда бергә укыган мәктәптә, Костромада. Ну, миңа уңгайлы булар иде әле Костромадан, Мәскәүдән якын гына җирләргә. Шуның өчен мин 2 курсны бетергәч Казанның авиацион институтын, 3 курска күчтем Московский авиацион институтка кердем. Анда укыдым, анда бетердем. Аннары, ну, ул вакытта безнең бөтенесен анда ул вакытта ракеталар эшләй. Шундай бер юнәлеш бар иде авиация заманында. Мин киттем эшләргә Мәскәү янына, бер почтовый ящикка кая менә ракеталар эшләделәр. Хәтерлим, цехта без анда бөтен
Егетлер, кызлар безнең авиацион институтының бітірген кешеләр иде. Ну, шундай бер үзебезгә бер ләззәт бар иде, бөтенебез бер урында укыган, бөтенебез аннары бергә эшлибез. Ну, ул вакытны хәтерләсәң, мин күз алдында төшә Лавочкин. Лавочкин теге генеральный конструктор, ул билгеле иде теге сугыш вакытында, аның самолетлары Ла-5 или там Ла-7. Ну, билгеле ул вакытта шулай булган инде. И ул менә җиргән иде безнең янында, карап ничек без эшлибез. Ракеталарны бөтенесен тикшерәбез ничек анда. Ракета земля-воздух. Андра мин аннан киттем. Ул заводтан киттем, икенче урынга күчтем, аспирантура кердем. Шунда аспирантураны бетердем. И андра шулай эшләдем. Теге менә радиоэлектроника, инженерные технологии. Ничек менә ракета белән ничек аларны идарә итәргә. Шулай. Андра теге вакытлар җитте. Безнең 90-нчы елны, 85-нче елларында миңа күңел тарталар һаман да эшләргә икенче өлкәдә. Әдәбият өлкәсендә мин укыган идем һаман да. Минем техникасы әкрен-әкрен миңа ничектә күңелем китте. Мин ишеттердем шул вакытта нәшрият 85-нче елларны. Аны миңа бик булышты ул вакытта Әдгәм Рахимович Тенишев бар иде безнең. Бик зур галим кеше. Ну, бөтен дөньяга аның исеме таралган иде. Мин аны белән бик яхшы дус идем. И ул менә миңа да киңәш итте, мин аның белән бергә оештырдык шул нәшриятны. Максаты аның булды төрки телендә Төркия әдәбиятын, тарихын, китаплар чыгару. Шул менә эшкә мин бик ул вакытта күп көч керттем, ахырсы мин анда бик күп иде. Шунда китаплар чыкты күп. Беренче мәртәбә алдан чыгардым 92-нче елларны. Чыкты минем Казан ханлыгы Худяков. Чыкты тагын анда Тайны национальной политики. Теге Султан Галиевның ничек хөкем иткәннәр иде ул 92-нче елны. 40-нчы елны, 32-нче елларны менә аның тормышы анда күрсәтелгән ул китапта. Ну шулай менә төрле китаплар чыгардым. Аннары бик күп китап чыкты. Татар грамматикасы, Мирсаид, то есть Мирфат Закиевның китапларын күп чыгардым. Аннары чыкты китаплар Махмуд Ахметович Гариевның китапларын, ансын бөтен аның китапларын безнең инсан нәшрияты чыгарган иде. Аның белән бик дус идек. Мәрхүм ул узган елның декабрендә 25-ендә үлде. Бик зур бу югалту булды. Шундый зур шәхес иде ул Махмуд. Аның китабын иң алдан минем соңгы сугыш беренче чыгарган идек бер «Моя последняя война» Афганистан турысында. Аннары «Полководцы Победы» аның китабы бик шундый билгеле китап. Аның аннары альбомларын чыгардык, аның шәхси тормышы, аның ничек армияда сугышкан, ничек Афганистанда сугышлар турысында. Ну, соңгы вакытта аннары чыкты безнең китап Тюркские рунические памятники Китая. Ул теге 7-8 гасырның ташлары анда калды безнең. Ул вакытта төркиләрнең
төркиләрнең кабилләре анда күп булган. Ялар калдырганнар ташлар. Ансыны күп кеше беләдер. Архон, Енисей ташлары, шуны әйтәм. Аннары дагында күп китап чыккан иде. Әйтер бөтенесен әйтеп булмый. Менә шулай. Соңгы вакытта безнең нәшрият күчте электрон китапларга, электрон татарча сүзлекләргә чыкты. Сүзлекләр безнең чыкты, электронный сүзлекләр, тавышлы сүзлекләр чыкты. Менә шул юнәлеш белән һаманда хәзер без эшлибез әкрен-әкрен. Хәзерге вакытка хәзер безнең вакыт җитте. Цифровизация. Цифровизация шундый безнең дәүләттә дә, именно Путин да шулай әйтә бит, безнең хәзерге вакытта иң кирәкле эшләр бу цифровизация. Цифровизация ул бик төрле тармаклары бар аның. Иң кызыгы аның цифровизация, лингвистическая цивилизация. Телнең ничек өйрәнергә, ничек китапларны электрон тавышына чыгарырга. Менә шул өлкәдә без хәзер эшлибез. Шуның өчен менә шул әйттем. Рәхмәт. Менә бүгенге очрашу турында нәрсә әйтә аласыз? Бүген бик әһәмиятле кич иде. Мин бик зур игътибар белән тыңладым. И шундый менә китапларны чыгарган кешеләргә иң зур рәхмәт әйтәсем килә. Аның бит теге ашаган белми турагын беләдиләр бит. Шуның өчен дөрес тә шул хәтле күп материал күтәргәннәр булар. Ничек көрәшен мәсьәләсе, ничек анда булган, төрле яңаклардан. Шуның өчен Вячеслав исемле аның. Аңа мин бик зур ихтирам белән тыңладым, зур эшләде ул. Шундый китаплар безне бик дәрәҗәгә күтәрә, ничек безнең халык үз вакытында бүленгән булган христиан динен белән мавыккан анда безне шулай эшләгәннәр бит. Христианны керткәннәр көч белән. Күбесе китте бит. Күп халык шул вакытта ахрысы безнең бетте. Кем кермәде, шул качты. Кая качканнан мин үзем безнең тарих менә безнең гаиләнең тарихын кара кирәк. Минем хатынның бабалары менә һаманда аның атасы сөйләде, анасы аңар сөйләде. Ул миңа әле күптән түгел ул вакытны тагын искә алдык. 1870 елны бер сугыш булды Төркия белән. Шунда бик күп халык, анда бит Татарстанда татар авыллары бар, аның янында чуаш авыллары бар, рус авыллары да бар. Шуннан рус авыллардан киткән руслар кайтып сугыштан әйтә башлаганнар. Без төкләрне җиңдек, хәзер сезгә дә биребез. Безне дә җиңәбез. Нәрсә җиңәбез? И анда ул вакытта урядниклар җыри башладылар. Теге кешене теркәү, перепись. Шуны менә безнеке бабаларны сизгәч, шанмадылар, нәрсә анда җырлар урядниклар. Халыкны күзәтеп. Татарстанда ул билгеле ул. Мин аны ул тарихны кирәк өйрәнергә. Чөнки безнең анда бабалар бер баба шундый калды. Безнең менә теге истә калган булган. Ул балаларны үзенекен утырткан, хатын утырткан арбага. Үзе җигелгән ат урынына. Аларны киткән Сибиргә аны җибәрделәр. Менә ул шулай бөтен гаиләсен шул вакытта анда сугыш булган ул авылларда. И шуны менә качкан. И шуны качып киткәннәр алар Казахстанда, анда Казахстанда тора башлаганнар. Менә шундый бер вакыйга булган шул вакытта.